Сәлем кызлар, кызларым минем. Исегездә булса, мин берничә тапшыру элек сезнең белән макияж ясады Илдар миңа. Чәч ясап та күрсәттем, прическалар ясадым. Шул вакытта сез миңа бик күп сораулар бирдегез. Ничек битең артыннан карыйсың, ничек чәчең артыңнан карыйсың, нәрсәләр сөртәсең, нәрсәләр буйысың дигән бик күп сораулар булды. Мин инде аста җавап бирергә дә җитешмәдем. Хәтта шуңа күрә бүген без сезнең белән beauty видео төшерәбез, кызлар. Үземнең кремнар, майзлар, шампуньнар дөньясына чакырам сезне. Бәйнә-бәйнә сөйләп бирермен мин. Менә нәрсә әйтергә телим. Нинди генә сорауларыгыз туса да шушы видео язмадан соң сез үзегезнең комментарийларыгызны әлбәттә аста калдыраларсыз. Ансын бер вакытта да онытмагыз. Лайклар куйгыз безгә, әйме? Әйдәгез киттек, кызлар. Әйдәгез чәчтән башлыйбыз. Чөнки менә шушы күп прическалар эшләп, һәр вакытта чәчне шушылай менә матур итеп, һәр вакытта менә исән итеп, шулай яхшы итеп күрәсем килсә, әлбәттә аның артыннан ничек булса да тырышырга кирәк, карарга кирәк. Чәч бит инде ул яхшыны караганны ярата. Икеләнмәсен өчен, шатланмасын өчен, һәр вакыт менә шундый матур булсын өчен, әлбәттә аның өчен иң беренче чиратта шампунь турында уйлыйсы бар бит инде. Шампунь. Менә шампуньга килгәндә, кызлар, минем белән күпләре бәлки килешерләр. Алдан ук әйтеп куям, бу реклама шартында түгел, дуслар. Барысын да үзем сатып алдым. Ансы өчен бер дә борчылмагыз, бер дә уйламагыз ул хакта. Шуңа күрә ничек бар шулай сөйләп китәм. Ансы өчен күпләре нәрсә уйласалар да, мин алдан ук әйтеп куям, бу реклама түгел. Бәлки минең кебек кулланган кешеләр күптер ул. Шуңа күрә мине аңларсыз. Бәлки кемдер мондый әйберләр белән әле кулланмагандыр. Шуңа күрә бәлки үзегезгә нинди дә булса ачыш ясарсыз. Шуңа өметләнеп, әйдәгез минең белән шушы кичкенә генә сәяхәткә. Беренчедән башлыйбыз, әйдәгез шампуньнан. Чөнки чәч матур булсын өчен әлбәттә аны иң беренче яхшы сыйфатлы шампунь белән юарга кирәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә әйтеп китәсем килә, менә монда минем алдымда Natur Sibirika. Мин бу косметиканы бик яратам. Аның төрле әйберләре бар. Шампуньнары миңа бик тә ошый, бик тә килешә, чөнки ул органик косметик. Ул бессульфитный дип атала инде рус телендә әйткәндә. Менә шушы химия әз моның ичендә парабеннар әз. Шуңа күрә чәчкә бик уңай тәэсир итә. Әйтергә кирәк, менә файдалы, үзебездә үскән үләннәрдән эшләнгән косметика дип әйтәсем килә. Һәм хәтта чыннан да шулай, аның исе дә әз. Ул шампунь ничек тиз генә нитеп китми, пениться итеп китми, булай менә үзе юк кебек, ничектер юганда да шулай бик исе дә килми инде аның, шулай менә натураль косметика инде, натураль. Мин шушы шампунь белән чәчемне атнага 7 көнгә бер 4 тапкыр юарга тырышам. Көндә түгел, көн алмаш булсын. Чөнки чәч кемдер көндә юадыр, әмма ләкин миңа көндә юу килешми, ул кирәк түгелдер дип табам, чөнки көндә юа башласаң, чәчнең үзенең менә шушында өстә чыккан майы, бөтен чәчкә питательность бирә торган майы, ул аның чыгырга җитешми. Шуңа күрә мин саныйм, көндә чәчне юарга кирәкмидер дип. Бала чагаларга бөтенләй атнасына 2 тапкыр юу җитәдер дип саныйм инде. Шуңа күрә үзегезне карыйсыз инде, кемнең ничек майлана. Ул майлана нәрсәгәдер дип уйлыйм, чөнки шампуньны дөрес кулланмасаң, дөрес шампунь кулланмасаң, чәч тиз майлана. Шуңа күрә менә шушындый натуральрак косметика белән куллансаң, миңа калганда чәч бик майланмас һәм көндә юу кирәкми, 2 көнгә, 3 көнгә бер дә җитәдер дип саныйм. Моны юганнан соң, әлбәттә мин кой чакта кулланам аның кондиционеры белән, менә ул монда бальзам для всех типов волос дигән. Моның бальзамнары бик күп, төрле чәчләргә, буялган чәчкә, буялмаган чәчкә, коела торган чәчкә, коелмый торган чәчкә, гомумән бөтен чәчләргә аның бальзамнары бар. Бальзамның нәрсәсе әйбәт, мин шулай ук көндә һәр вакыт аны юган саен кулланырга тәкъдим итмәс идем сезгә, чөнки бальзамны шулай ук куллансаң, һәр вакыт чәч тиз кирләнә, тиз майлана кебек миңа калганда. Шуңа күрә
атнасына 1-2 куллансаң, миңа калганда ул җитә. Шәшкә килгәндә тагын нәрсә? Атнасына бер дигәч, маскаларга әйдәгез тукталып китик. Менә шушында мин күрсәтәсем килә сезгә маскаларымны. Маскамы да күп түгел, чөнки мин аны бик еш кулланмыйм. Атнасына бер дә җитә миңа калганда. Менә шушы маскалар бу инде профессиональ рәвештә, бу Германиядә чыккан. Карыйм әле, маска восстанавливающая для поврежденных волос дигән. Әлбәттә, чәчне менә плойка белән бик еш куллансаң, минеке инде ул көндә диярлек прическа эшләп һәр вакытта менә икеләнә, аның очларын күбрәк питательность эшлисе бар. Шуңа күрә аның очларына гына мин шушы менә профессиональ рәвештә ясалган масканы сөртәм. Атнасына бер. Кызлар, нәрсә әйтергә телим, үзебездә дә бик күп яхшы косметикалар чыга башлады. Ул шулай ук органик дип әйттеләр, шуңа күрә мин аны кулланып карарга булдым. Әлбәттә, мин сезгә нәрсә әйтергә телим. Үзем кулланмаган әйберне мин сезгә тәкъдим итә алмыйм, шуңа күрә менә шушы Камали дигән косметика ул безнең Казанда чыга дип әйттеләр миңа. Шуңа күрә мин аны рәхәтләнеп кулланам, миңа бик ошый. Белмим, киләчәктә нәрсә күрсәтер, ә булай карап торганда менә кофе молотый, масло персиковой косточки, масло касторовое, масло рисовых отрубей дигәннәр, монда бернинди начар әйбер химия әйберләре кушылмаган, шуңа күрә миңа калганда бу бик яхшы әйбер булырга тиеш. Аннан соң киттек, әйдәгез чәч белән нәрсә? Юдым, маскасын кирәк булса эшләдем, киптердем. Киптерү буенча әйтәсем килә, кызлар. Әлбәттә, сезнең вакытыгыз күп булса, душ кергәннән соң рәхәтләнеп чәй эчәргә чыкканда, сез инде барыгыз да тизрәк кенә чәчне киптерәм дә, жүгерәм дигән кешеләргә әлбәттә ул кирәк фен белән куллану. Кем бер кайда ашыкмый, миңа калганда фен белән кулланмаска тырышырга кирәк. Чөнки бу поток эссе һава үрдерү һәр вакытка чәчкә тиз генә киптерә, әлбәттә ул әйбәт, но икенче яктан чәчкә бик яхшы тәэсир итми, начар йогынты була, шуңа күрә чәчне тырышырга кирәк фенсыз киптерергә, үзе кипсен дип тырышырга кирәк инде. Мин күбрәгенчә шулай. Һәм аннан соң миңа бик күп сорау бирәләр. Гүзәл, чәчеңнең төсе нинди краска белән буйысың, нинди төсе, аның нәрсә дип атала моның төсе дип. Менә мин сезгә кемнәр ишетмәгән, кемнәр әле моңарчы мин язган комментарийларны күрмәгән, мин инде аны күп тапкырлар әйткәнем бар. Мин менә инде бер кимендә 4 ел чәчне бер дә буяганым юк, дуслар. Бу үземнең натураль төсем минем. Күрсәгез дә була, кызлар, менә шушылай тырыша инде мин аны карый үстердем, бер тимичә, бер кистермичә дип әйтим инде. Шуңа күрә менә ул шушылай үсте һәм Аллага шөкер миңа бик ошый. Бер кай йөрисе юк, чәчемне матур итеп җуып тарап куясың да, натураль инде бар, үзеңнеке, шуңа күрә кызлар, бу хәзер модада дип әйтәләр, мин уйлыйм, ул һәр вакыт модада булгандыр натураль чәч, узын толым, шуңа күрә саклагыз үзегезнең чәчләрегезне диясем килә. Менә кызлар, күрсәгез, монда минем кичкенә генә серләрем бар. Ул серләр белән мин сезнең белән уртаклашып китәсем килә. Бу серләрне мин алып кайттым Таиланд якларыннан. Кая барсам да мин тырышам, менә кайда нәрсә үсә, Таиландта мәсәлән кокос күп икән. Димәк, ул чыннан да кокос майы булырга мөмкин дигән өмет белән мин аларны алып кайтам һәм чыннан да кулланам. Бик әйбәт, миңа бик ошый, йомшак, шундый тәмле ис килеп тора, рәхәт, кулланырга бик тә мин сезгә тәкъдим итәр идем. Менә шушындай натураль кокос майы тапсагыз, ул инде бик тә яхшы чәчкә питание бирә. Әйтергә кирәк, менә мин чит илгә барсам, үзем ничек йөрим. Кояш бит инде, кояш астында күбрәк йөрисең, шуңа күрә мин инде чәчкә шушындай май сөртәм. Күп итеп май сөртәм дә, өскә өеп куям да, һәм көне буе шулай йөрим. Анда бер кая барасы юк, гел ял итәсең, шуңа күрә син ял итәсең, ә чәчең синең күп питание ала һәм әйтергә кирәк, ул тагы да тереләнә. Аңа рәхәт,
Сиңа да рәхәт, аңа да рәхәт, шуңа күрә менә вакытыгыз булганда шулай кулланырга тәкъдим итәм. Менә шуңа күрә натураль майлар белән куллансагыз бик тә яхшы. Әле бу монсы кокос майы. Күрсәтәсем килә тагын бер майны. Бу инде әлбәттә чәчкә сөртмим мин моны. Бу инде бик тә кадерле май минем өчен. Мин аны күп җирдә очратканым юк, әмма ләкин Натур Сибирь кибетләрендә мин бу майны үзләре минем алда сыгып биргәч, мин инде әлбәттә ышанмыйча беркая да китмәдем. Алдым бу әйберне. Свежее кедровое масло ручного отжима дигән. Менә күрсәгез, ул кичкенә генә савытта кедрдан эшләнгән май. Бу инде һичшиксез бик яхшы май. Аны инде биткә рәхәтләнеп сөртәсең, төнгә ятканда да сөртсәң була, атнасына 2 тапкыр сөртсәң дә була. Гомумән минем косметолог нәрсә әйтә? Мин инде косметологка бик еш бармасам да, минем үземнең косметологым бар, мин аның белән инде 10 елдан артык аралашып яшим. Ул һәрвакыт миңа үзенең киңәшләрен бирә. Ул әйтә: "Гүзәл, нинди дә булса маска көндә буярга тырыш" ди. Нәрсә булса да ди. Ул кыяр кисеп куясыңмы, ул күкәй сытып берәр нәрсә ясап эшлисеңме? Әмма ләкин син көндә битеңә берәр нинди маска эшләргә тырыш дип әйтә инде. Шуңа күрә мин аның әйткән киңәшләрен тыңлыйм һәм менә соңгы вакытларда шушы майны сөртә башладым. Әйтергә кирәк, кызлар, мин инде тиз генә сезнең белән биткә күчеп киттем. Әйтергә кирәк, менә монсы инде шампуньнар булса, менә монда тагын бер биокрем шампунь дигән. Булар барысы да чыннан да барысы да органик косметик, шуңа күрә рәхәтләнеп сүз дә әйтмичә кулланырга мөмкин. Яхшы йогынты гына булачак үзең өчен. Аннан соң менә монсы монда качып кына утырып калган. Бу инде масло для душа дигән. Гомумән менә әйтергә кирәк, тәнне нәрсә белән юам мин. Бүтән серләрне әйтим микән инде сезгә бүген юк микән, кызлар? Менә хәзер мин сезгә бер сиремне шишәм. Менә бу әле генә ачтым мин моны. Кире тагыйм инде үзенең савытына. Кайчак мин шушындый сабын белән кулланам. Ул Дегтярный дип атала. Дегтярный сабын бөтен җирдә борын заманнардан, ата-бабалардан безнең ул булган һәм булачак, Алла бирсә, чыгарсыннар. Бик яхшы. Бөтен кирәкмәгән тәндә кирәкмәгән прышлар булсамы, нәрсәме, ул бер нәрсә булмаячак, чөнки бу Дегтярный мыло ул обеззараживающий дип санала. Шуңа күрә мин тәкъдим итәм, кызлар, үзегез карагыз, кулланыргамы, кулланмаскамы. Ул безнең электән булган, шуңа күрә миңа калганда безнең ата-бабаларыбыз юкка гына кулланмаганнар, берсе дә ширләмәгәннәр дә, бернинди ширләр дә булмаган. Һәм шулай ук менә соңгы вакытларда натураль сабыннар мин бик күп кулланам, кулланырга тырышам. Шуңа күрә сезгә дә тәкъдим итәм. Аннан соң, кызлар, менә натураль дигәннән, шул ук сериядән мин масло для душа белән кулланам. Соңгы менә вакытларда шушы әйбергә тап булдым. Ул шулай ук органик кибеттән алдым мин моны. Менә шулай матур күренә ул шундый. Шулай ук бу май белән юынырга тәкъдим итәм. Сабын белән юынасың да, май белән аннан соң исе тәмле булып кала. Күз салыйк әле менә шушы бер кичкенә генә бер уйлап карасаң, карарга бик кызык булмаса да, шушы менә матур кичкенә генә лосьонга. Нәрсә дип уйлыйсыз моны? Менә сез миңа бик күп чәчәкләр бүләк итәсез. Бик күп санап бетергесез. Барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм мин ул чәчәкләрне, дуслар, өйгә алып кайталганын әлбәттә тырышам сакларга. Роза чәчәген киптереп, аны аннан соң кайнатып, эссе суга салып, әзрәк кайнатып куям. 1 сәгатькә, 2 сәгатькә ул суынганчы куям да, һәм шушы лосьонны кичкенә генә савытларга салып,
дусларга бүләк итәм һәм әлбәттә үзем рәхәтләнеп кулланам. Ни өчен кулланам? Чөнки ул натураль әйбер. Натураль әйбер һәм минем битемә шундый рәхәт булып китә. Менә косметика сөртер алдыннан мин шушы үзем ясаган шушы суны сөртәм дә, битләр тынычланып китә һәм рәхәтләнеп инде косметика сөртсәң дә, инде синең битеңдә кирәкле дозада бу лосьон сине косметикадан яклап калачак дигән сүз. Күрәсезме, мин инде практичный. Сезнең чәчәкләрегезне юкка барга түкмичә, чәчмичә алып кайтып, киптереп үземнең битемә буйым, дуслар. Иң мөһиме шул. Сезнең мәхәббәтегез минем йөземдә. Рәхмәт сезгә шушы чын күңелдән биргән чәчәкләрегезгә, яхшы теләкләрегезгә мин һәрвакыт сезнең белән яшим дип әйтәсем килә. Менә шушындый тоникны сөйләп киттем. Маскаларны әйттем. Дәвам итәбез безнең сәяхәтебезне. Минем шушы кичкенә генә ванна кисәгендә. Кич концерттан кайткач, косметиканы әлбәттә мин мицелляр су белән юып төшерәм. Тырышам инде. Һәм шуннан соң тагы да шушы тоникымны сөртеп куям да маска ясарга тырышам. Менә бу маскаларны күрсәтеп китим әле сезгә, чөнки бәлки кемдер шундый белән кулланадыр, миңа бик ошый. Бу менә имбирь маскасы. Бу маскаларны мин барсын да Таиландтан заказ биреп алам, кызлар миңа алып кайталар. Бик рәхәтләнеп кулланам. Алар төрле-төрле, дөресен әйткәндә, шул ук роза чәчәкләреннән дә бар, шул ук ак глинадан, менә монысы имбирь кушылган, төрле-төрле авокадолар бар инде, бар ниндидер төрле-төрле кедровыйлардан, кокосовыйлардан, майлардан эшләнгән, кокослардан эшләнгән. Менә миңа калганда менә бу имбирь маскасы миңа үземә бик ошый, шуңа күрә монысы калган. Сезгә күрсәтәм шуңа күрә. Аннан соң менә бу миңа бик тәкъдим иттеләр менә шушы масканы. Бу алтын маска дип атала, 65%-ка монда янәсе алтын кисәкләре салынган дигәнне аңлата. Mask Gold Power Active Gold. В общем, нәрсә әйтергә телим, менә моны әйтәләр инде, битең инде синең кукланыкы кебек мраморный була дип шушы масканы еш кулланырга алар тәкъдим итәләр. Шуңа күрә тәкъдим иткәч кулланып карыйбыз инде. Шулай ук натураль косметика, шуңа күрә мин рәхәтләнеп сезгә моның турында сөйли алам. Аннан соң кызлар, менә монда исегездә булса, мин бер тапкыр сезгә Инстаграмда бер фото чыгардым. Әлбәттә, ул фото бик күп просмотрлар алды, бик күп лайклар, дизлайклар алды. Әмма ләкин нәрсә әйтергә телим, исегездә булса, мин улиткалар куеп төшкән идем битемә. Зур улиткалар, чын улиткалар. Безнең бар Фәнүзә Исламны дигән дустыбыз, ул Уфада яши, Башкортстанда яши. Һәм ул менә шушы улиткаларны үстерә, һәм мин аңа кунакка барган чакта һәр вакытта шушы улиткалар белән кулланам. Алар йөриләр һәм ис калдыралар, күрсәгез, ул инде пленка кебек шундый ак төстә. Улитканың селәгәе. Менә шушы баночкада кичкенә генә. Мин шулай ук Таиландтан алам моны. Әйтәләр, маршинадан бик яхшы дип кулланам. Миңа ошый. Улиткалар. Кызлар, әлбәттә, менә увлажняющая пенка для снятия макияжа с глаз дигән. Мондый әйберләр кирәк. Сабын белән мин тәкъдим итмәс идем биткә кулланырга сабынны, чөнки сабын ул киптерә диләр. Ә менә шушындый увлажняющий пенкалар, мицелляр сулар белән мин әлбәттә рәхәтләнеп кулланам. Һәм аны барсы да кулланалардыр инде. Мин генә түгелдер. Шуннан соң сөртеп куям менә шушындый кремнар. Бу инде көндүз сөртә торган крем. Бу фирманы миңа бик тәкъдим итте үземнең косметологым. Шуңа күрә мин аны кай вакыт кулланам. Но монсын шулай ук төнгә кулланам. Бу шулай ук органик косметиканың бер төре, бер кремы. Һәм миңа бик ошый. Исе бик ошый миңа. Шуңа күрә мин аны кулланам. Әйтергә кирәк, крем гомумән кызлар
Аны менә хәзер мин сезгә бу кремны күрсәттем. Ул крем миңа гына бәлки хәзерге мизгелдә ул миңа яхшыдыр. Чөнки һәрбер менә сиңа ничә яшеңгә карап кремны кулланырга кирәк. Дөресен генә әйткәндә, мин крем белән бик еш кулланмыйм. Миңа ул кирәкми, чөнки минем битемдә булай да уеның майы да бик яхшы тәэсир итә, үземә җитә кебек. Шуңа күрә кай вакыт мин аны кулланам, еш түгел, көндә түгел. Һәм әйтергә кирәк, минем һәр вакыт косметичкамда балалар кремы бар. Детский крем, аны барысы да беләләр инде. Кулга да сөртәм мин аны, кай вакыт биткә дә сөртеп куялам. Кыш көне бик салкыннарга чыксак та мин аны сөртеп куям. Шуңа күрә миңа калганда балалар кремсыз бүгенге көндә шулай ук кызларга йөрергә ярамыйдыр дип уйлыйм. Менә бу җәмҗәм матур шушы шарлар, кичкенә генә күрсәгез сез аны, ул инде ниндидер жемчуг төсләре бирә. Шушы әйберне мин кай вакыт ванна кергән вакытларда суга салам, ул шулай майланып китә. Үзенең бик яхшы йогынтысын бирә тән өчен. Менә шуның белән кулланам. Мәсәле яңа ачылмаган. Шуңа күрә ваннага кирип чыгасы бар әле. Менә шулай кызлар. Нәрсә әйтим инде? Иң мөһиме үзеңне һәр вакыт яратырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки үзеңне яратсаң, нәрсәдер дә булса аласы килә, кибеткә йөрисе килә. Кибеттә булгач инде шушы әйберләрне алгач, әлбәттә кулланырга кирәк. Дөрес итеп кулланырга кирәк. Кирәкми ул әллә нинди кыйммәтле әйберләр алыгыз дип әйтә алмыйм мин сезгә, чөнки барлык әйбер дә безнең кул астыбызда. Димәк, җәй көне, мәсәлән, без менә җәй көне, миңа калганда косметиканы бик әз кулланырга кирәктер. Менә кояш нурларыннан әзрәк саклансаң, битне сакласаң, SPF кремнар сөртсәң, миңа калганда ул җитә. Әзрәк ял иттерергә, битне дә, тәнне дә дигән кебек. Һәм һәр вакыт мин шул яклап әйтәсем килә, натураль әйберләргә күбрәк игътибар бирегез диясем килә. Чөнки бүгенге көндә химия кызлар булай да җитәрлек инде ул. Миңа сезгә сөйләп торырга түгел, аны сез үзегез дә аңлыйсыздыр инде. Косметика әлбәттә ул бик күп, аның яхшысы да бар, яхшы булмаганы да күптер. Мин аларны аның берсендә аерып әйтә алмыйм, чөнки алар барсы да матур, барсы да басып торалар кибеттә. Иң мөһиме, бүген интернетта бөтен нәрсә язылган. Әзме күпме булса да укып карагыз. Күпләр язсалар, яхшы дип шуннан да бәлки кулланып карарга кирәктер. Миңа калганда натураль әйберләр белән куллансаң яхшырак. Шуңа күрә әби-бабаларыгыз үләннәр кайнатса, элек менә катык белән чәч юсалар, ул бик яхшыдыр дип саныйм мин. Минем картәнием мәрхүмкәем, ул инде 84 яшына кадәр чәчен катык белән үзе ясап куйган, катык белән җуа иде һәм аның чәче, мин сезгә дөресен генә әйтим, ак чәчләр аның бик сирәк иде. Химияга әзрәк игътибар бирегез, натураль әйберләргә күбрәк игътибар бирегез дип кенә әйтә алам мин шушы тапшыруымның кичкенә генә сәяхәтемнең азагында. Матур булыгыз кызлар, хатын-кыз бәхте телим һәр барчагызга. Һәр вакыт яратып, яратылып яшәгез. Безнең каналда калыгыз әлбәттә. Сорауларыгызны бирегез. Әлбәттә, сорауларыгызны бирсәгез, безгә күбрәк үзегезнең комментарийларыгызны, лайкларыгызны куйсагыз, безгә тагы да күңеллерәк эшләргә, сезнең өчен шушындый видеолар төшерергә, тагы да тәкъдимнәрегезне языгыз, нәрсә турында сезнең эштәсегез килер иде. Шуңа күрә рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Безнең каналга язылыгыз. Иң мөһиме шул, дуслар, без күп булырга тиеш. Күп булган саен без тагы да яхшырак видеолар эшли алырбыз, рәхәтләнеп, бирелеп эшлибез, дуслар. Сезнең өчен төшерәбез, кызыклы әйберләр безнең башларыбызга һәр вакыт килеп тора. Шуңа күрә калыгыз безнең белән, булыгыз безнең белән. Уразова каналы сезне ярата.